Haumağız, hürmetli televizyon karavasalar, haumağız, hürmetli konaklar efirde altın tirme. Hemen Nağım Nurgalin tapşırıdı başlayayım. Bugün bizde konakta hizmetin danın, temin ısınmağına bilgen hizmet veteranları. Dört tüylü kalahınan hem de işin bayrağını Salih Havlu'ndan. Eğer alkışlap gidecek birbirimizle hem yakından tanışıp gidecek. Haumağız, hürmetli konaklar, işin baydar, dört tüylüler, keyifler nisik kelip bittiniz. Haybat. Ana. Ay, bularını. Kirmemizge kirgen konaklar üzeri bilen tanıştırıp giteler, haulagan haudарын, bilhagız arudarıgız alaydıp giteler, biz bikte şat bulur indik. Rahmetiniz. Rahmet, mına bugün biz Bik Matur tabında ultrabız İşimbay rayonu konakları menen hem de biz 4 ilinden kildik. Udu bizden tapşırıda biz eytehebet kile, Ağidil boyunan kilgen konaktar bolup sığabız, veteranlarımız bilen ungandarını birhin hoylap kiltirdik. Min hadir hüddi birahim kile, in akhakaldarımızın birihi, dürtülü yerinde 63 yıl indi yaşap kilgen veteranımız. Veteranımız gına tügülül, bikte geroyga ting bizim veteranımız. Мен Саитов Ғазим Ғалметдинұлы 1937 жылда Туймазы районында туып, бүгінгі күнде Шоқмағыш нефт һәм газ табу идарасында ударный комсомольск стройканы алып бару үшін жетекші итеп жібергендер еді. Онда нефт табу идарасында партком секретары болып ішледім. Ең башта комсомол секретары, ондан партком секретары. Бүгінгі вақытта заслуженный отдыхта, заслуженный болса да, однако бүгін ішлем ветерандарының район һәм город рейсі болып ішлем. Рахмат. Зарипова Ритида рейскады. Тумышым білән Салават районы Арқауыл қыдымын. Бұна дүртілі еріндейінде 47-ші ел яшайбыз. Ике қыз білән ол үстердік. Иптәшім білән бірге 47 елға яқын бірге тұрдық. Хәм қазірде ямағат іштәрінен ситті түгілмін. Пенсияла болхам да әлі дүртілі бүдішсін янып, күйіп, мотор іштер башқарып йөрейбіз. Hay afarin. Мен Исаметтенов Рафаэл Сафаулы, Илиш районының Бик Матур пішмағында орнашқан Яңа Таш ауылында туып өстім. Сонда орта мектепті тәмамладым. Ondan 5 yıl Ağıl Xo'jaligi institutunda o'qidim. Ağıl Xo'jaligi ministerstvining yo'llanmasi bilan Rasvet kolxozida injener bo'lib ishladim. Bosh injener bo'lib 5 yil, 35 yil sixoztexnika sistemasında injener vazifalarini boshqardim, turli vazifalarni. Bugungi kunda haqli alda Yalan Ru'ndan семьям бар, малай bilan qizim. Bugungi kunda da mana shu o'zimizning organizatsiyaning boshlang'ich Veterinar Sovetinin presidenti bo'lib turam, mana so'nggi 12 yilda. Afarin. Zo'r rahmat, alqishlab ketaylik. Aytadi, rahmet. Мен Зайдуллин Галимулла Набиулла улы 1947 жылында Әлшай районы Раевка қосабағында Диамле Дим бойында туып өскенмін. Мың руына қарай Осабабыз бір педагогия институтын бітіргес, юллама білән дүртиліге келіп орнаштық. Башта мәктәптә эшләнек. Шуннан райкомга эшкә алдылар, отдел пропагандала эшләп, мәктәп директоры булып, 25 елдан артык вакытны беренче мәктәп директорын итәкләп яшадым. 96 елдан башлап Башкорт рәис итеп айлап куйганнар. Пенсияга киткәнче эшләп йөрдем. Әлдә шунда дүртеле ягында башкорт икәнебезне танытып, телен, йырын һәм дә сәнәгатен үстерүдә бик зур өлеш кертергә тырышабыз. Рахмат. Афарин. Біздің яратқан, барғызғала белгілі болған халық шағиры Назар Нәжмидің шағыры жер болып кетті бетінде Рим Хасанов язған. Һәм ол біздің девиз қойдағына бармақта, біз әні өзі біздің девиз етіп алдық. Бұл дүнияға біз келген біз екен. Юққа түгелдер. Афарин, алқышлайбыз. Рахметігіз Ишимбайдар Салих ауылдары танышып кетейік. Мына біз бүгін ұшы студияға алтын терме тапсыруына келуімізге барымызда ысын көңілден, ысын жүректен шатбыз. Нейсін дегенде бұндай тапсырулар
бүтін республикабыз яратып, көңілдерін беріп, жүректерін алып қарайдар. Хізге енді ұшы тапшырға бізді сақырған ұсын жақтың зұр рахмет. Келген қонақтар арасында өздерінің түрлі хүнер иелерін алып келдік. Мына әлі біздің іргелі отыра Басир Ғалиуллаұлы Байгазин. Ол бек көп ұзақ жылдар бойы ауыл қожалығының тармақтарының бірі машина трактор ремонтындай мастерскойда ішләне. Ұзақ жылдар бойы 37 жылға яқын. Бұл енді көрәхіге зор қызмет стажы. Онан соң енді мына біздің іргемде отырған апай, біздің менің бірінші оқытушым, құрметлі кіші Салих ауылының, бұл енді Россия мектептерінің үлкен оқытушысы есіміне лайық. Бұл қолдайында ұлтыра біздің ауылдашымыз Илдар Ахметұлы, ол медицина институтын тамамлап, өде біздің ауылдағы кішілердің әр бірін дауалап, әр біріне тіштәрін матурлап, ерусі егетебет. Өдіме келгенде енді ұшы ауылда туып өскенмен, шул ауылда білім алып, сәлтамақ физкультура техникумын тамамлап, ауылда мектепте ішлеп, шунда халықтай алғасықтым. Әлі өкінде енді үш балауыз бар, үсі айырым дүния көтелер матур еттеріп. Өдім Салих ауылының шылай әргелі болған әптек ауылының ветерандар советі пісәтілі үкіметкехін алып барам. Өдіміздің ветерандарымыз бән матур еттеріп іштеге таршабыз, олардың ялын, башқа мәселелерді хәлтерге таршабыз. Біздің девиз Салихтар алға! Ойынды башлайық. Кем сосырақ деп атала бірінсі тұр. Бірі сұра ұшылай. Дандың түбі құрмет, құрмет түбі. Неме? Қызмет! Дөріс қызмет екі командалы бір жолы қысқырдалы. Хет мақым қысқырда. Солай болғас, әйдегі екі командалы бірер тәнкі алайық, алқышлай бұд, әйдегі. Афариндар. Дандың түбі құрмет, құрмет түбі қызмет деді. Мұстай Кәримдің бір шиғырында қырмыз қасығып барған ернінде ер ол. Азия. Азия денділер, афарин. Алқышлай бұд. Азия. Материклай. Бірер тәнкі, дұрыс. Мұна, басып та қасқылар, басмайды алыс. Афариндар. Башқұртыстан республикаһы ниндей материкта ята? Евразия. Дұрыс. Мұна, Евразия тенілер. Дұрыс. Афарин, қарамын, тегіргіне келегі. Оны үйлешіп қойған көк. Алқышлай бұд. Икі сеті ғау бұлыр. Ұртағында ұт бұлыр. Байды күлдірір, ярлыларды бүлдірір. Самауыр! Кімдердір яңылыш хамауыр тіпте берді. Дұрыс, самауыр екі командала бірге асқыда. Афарин, алқышлай бұд. Атайыңдың ұлы. Хиңа туған түгел. Кем екен ол? Бір туған ағай. Түндігді. Кияу. Атайыңдың ұлы хиңа туған түгел. Мен өзім қылды. Әйдәгі сәлиқтар өзің деп әйттілер, сәлиқтарға бір тәнкі алайық, алқышлайық әйдәгі. Мұна қадыр ертіңлай бір. Осылы берлай бұд мәлі? Eşlik duranları, dolu hıyalları, yaşlıkka duymaz dikerler, hep yukarıları, bütün koktaları, yapram yara yerde. Ay, aferin de. Бірінші болып дүрттілілер әйтті, дүрттілілерге бір тәнкі алайық, олар бірінші болып қысқырдылар. Дүрттілілерге бір тәнкі алауыз, алқышлайық. Башқұртстанның халық шағиры Назар Нәжмиев өздеріне Рим Хасанов біздің білдәлі композитор бұд. Рим Хасанов көйефі, юкәлері, әбіт алқышлайбыз. Әбіна қадір ғұрау алфавитта несе хариф бар? Бас. Алфавит. Ете! Алқышлайбыз әйді, ете! Мұна бейт. Мұна әдір хүретті қарап кетейік та, авторы кім екен ол? Мұна мен әзірек әйтіп кетем.
Әдилә Сиддиковамы, Тәнзилә Гайфуллина микән, Айгөл Ишбер динамиканы. Бында үрәттә күргәнегез бармы? Бұл картинаны мына әйтеп китәргә кирәк. Нәне әйтеп атала күренеп тора бит инде. Әдиләнеке. Дип уйлайгызмы? Их, бuna ике командалы яңлышрак ябып бирдегез. Ой, Тәнзилә Гайфуллинаның нәне әйт дигән картина. Ярый? Билдеге бит хәзер. Билдек, алкышлайык. Башкортстандагы иң яшь кала. Нинди кала икән ул? Ағайдел. Дөрес, ике командага бергә. Акыйдел дип кыстырдылар. Мин ике кала. Берәр тәнкәне Акыйделсен алам, алкышлайбыз. Афарин, ислапта. Акыйдел калаһы 1902 елда атом электр станция төзү өчен нигез халына, 1991 елда кала статусын ала. Алкышлап китәйек. Алабута аш икән, бакыр акса. Нимә икән? Таш икән. Таш икән. Алабута аш икән, бакыр акса. Таш икән. Мына кем әйтә ала инде? Ике команданы бер юлы әйтте бит. Һүз юк. Берәр тәккә. Алкышлайбыз. Нәсел китабы, нимә инде ул? Шәҗәрә. Сәлихтар беренче ул әйттеләр, шәҗәрә дөррес, Сафарин алкышлайбыз. Шәҗәрә китабы, нәсел китабы. Иртә торган, бай булган, хуңлап торган, хур булган, изге бер тәңке. Алкышлайбыз. Иртә торган, бай булган, Уңлап торган, хур булган. Аслапта, шәп. Халык айта бит инде ул. Мына Мәҗит Гафури исемен. Нимәләр йөртә безнең? Драм театры, урамда, Музей. район, Школа. Район, Гафури районы. Район. Йорт музейы. Афарин. Колхоздар. Бар, Илеш районында. Райондар. Афарин, берәр тәңке. Алкышлайбыз, Афарин. Дүртилеләргә якын районда без нимәне кара алтын белән сагыштырабыз инде ул да була. Нефть. Нефть һәм дә нефтләр утыра монда. Нефть. Алкышлайбыз ике командага берәр. Бuna бер төпләп ела алтын романының авторы кем инде ул? Ярбай Хамматов. Хаматов. Яныбай Хамматов. Әйдәгез, бу юлда без берәр тәңке халаяк ике командага, яраймы? Яныбай Хамматов. Берәр тәңке. Афарин, безнең ошуңлан беренче туралар әйтте. Хәзер әйдәгез. Минең иң яраткан һөнәрем ул да булһа. Тәңке һанау. Уңдан башлап китәйек без дүртилеләрдән бисмилла әйтеп. Дүртилеләр. Берәү. Икәү. Өчәү. Молодцы, яйде. 12. Афарин! Хәзер кисәү түгел. 12. Мин 13 дип уйлайм әле. Берәү. Икәү. 11. 12. 12. Әйдәгез хәзер күзәгә. Үзебезнең туган колхозда комбайнер булып, механик булып эшләгәндә армия сафына киттем. Туймазы шәһәренә кайткач, шоферларга тойтта торган Досафның школасын ачып, шунда укытучы һәм директор булып эшләп киттем. Мине сайладылар нештатный секретарь итеп Туймазы горком комсомолына. Без стадион төзеп башладык. Барлыгысы 3 бәләкәй генә поселок була бит инде. Берсе Красный Оташ дип атала, икенчесе Семилетка, онсы центры, өченчесе Кызыл Йылдыз поселогы дип атала. Якын районнардан, төн Башкириядан да җыелды. 600 комсомолист белән Чыкмагыш нефть, газ һәм нефть табу идарәсендә эшли башладык. Комсомол энтузиастлары алда булып, республикабызда безнең иң алда безнең коллектив чыкты. Комсомол стройкасына кадәр 500 тонна арттыру табылган булса, комсомол ударный стройкасының 3 елында 1 миллионда 120 мең нефть таба башладык. Мондый күләм республикада гына түгел, Советлар Союзында алдын булып торады, беренче урында булып торады.
Мәдәният өлкәһендә эшләнем. Барлыгы һәм хәзердә ямагат эшләре буенча мәдәният белән үзелмәгәнмен. Анда барлык нинди эшләребез бара икән, барыһында бергәләп алып барырга тырышабыз. Безнең мәдәниятебез, художество школаһы, музыка школаларыбыз бар. Исмаилда, Семилеткала үзләренең бик зур эшләрен алып баралар һәм әйтергә кирәк, бездәге сәнгатьтә йөргән барлык иптәшләребез бик алдынгылар рәтендә бара. Төрле ерләргә, фестивальдәрдә катнашып, һәр вакытта беренче урыннарда, гран-приларда яулап кайткан һәм нык та мактауга лаеклы кешеләребез бик хисап. Бездә бик дәртле, моңлы, уңган дүртилеле халыктар яшәй. Афарин. Комбайндашларга туры килде, мәктәптә укығанда да, институтта укығанда да, шуңа да инженер һөнәрен сайларга бер этәриш булгандыр инде бу. Авыл хуҗалыгы министрлыгының юлламасы белән колхозга кайтып, баш инженер булып эшләй башладым. Колхозларда теге югары белем белгечләр бик юк иде. Менә безнең колхоз шул мин генә идем инде. Мине сразу комсомол секретарь итеп та сайлап куйдылар. Колхозда эшләгән чагында менә 5 ел эшләргә туры килде. 1 ел эчендә мөтеме төзедек, машина тракторный паркны төзеп, зданиесен төзеп, 2нче елны машина тракторный паркны әйләндереп барып, агачлар утыртып, буларга труба белән сулар сибәргә килә бетереп, мәктәпләрне подключить итеп, техниканы саклау, ремонтлау буенча беренче урынга чыгып, колхозга бензовоз машина салсак, үземә служебный машина, Москвич пирожковоз бирделәр, и токарный станок Риягана бирделәр инде. Зур организация, данлыклы организациясы дип әйтәм, сельхозтехникага эшкә күчәргә туры килде. Тарихында 30-нчы елны орден ленина бирелгән, илдә 4 МТС-ка бирелгән. Шуларның берсе менә безнең МТС-та. Ул вакытта Дүртелдә мен килгәндә бер 15ләп йорт булгандыр инде. Дүртелдә 2 мәктәп бар иде. Берсе мәктәп, агас йортта урнашкан, берсе икенче урыс мәктәбе. Өченче мәктәпне как раз салып кына бетергәннәр. Без килгәндә балалар бик күп иде. Шуннан инде менә аңгыды чыкмагыш нефит. Давай егетләр сезгә тагы бер мәктәп салып бирәбез дип 4нче мәктәпне алдылар. Без анда бер яңа городка киләбез дип, бер 32 яшь кызлар, егетләр 4нче мәктәпкә күчтек. Кулларыбыз белән җиһазландырып, балаларны йыеп, бик әйбәт эшләп киттек инде. Әлдә ул иң алды мәктәпләрнең бере 4нче мәктәп. Муртаза Габдуллович Рахимовның инициативасы белән башкорт гимназиясын төзеп куйдык. Бик матур, бик яхшы башкорт гимназия. 1996 елларга бер 80 кенә бала башкорт теле укыта. Хәзерге көндә безнең Дүртеле районында 1500 башкорт балаһы рәхәтләнеп, башкортча укып, башкортча һөйләшеп яшәп ятабыз. Бездә шундай юла бар. Һәр килгән команда, менә Дүртелләр, менә безнең әйтәйек Исмаилдар, ниндидер безгә күстәлә салып килделәр. Йырмы ул, бию без. Ярсыбыз, музыкантыбыз Радик Динәхмәтов. Әсән егете. Радик Динәхмәтов, рәхмәт Радик. Şakşılay köymede Dulkunlarına koşup şırdı böyle Mungorala yakın direge Kişki dürtüylüke yaysı gümle Umak şeygan öyler şikenle Öylerinde bakıp utlar yana Üstellerini sığıp saydıra Mehabetin tapkan jirulları Bizge gelip toylar uzdıra Kişki dürtüylüge yaysı gümle Unak şeygan öyler şikenle Dur рәхмәт Радик. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, шуңнан беренче тур. Атагына әйтте, безнең белән калыгыз, алда икенче тур. Тагы кызыграк буласа.
Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияғының 7 томлығын русса, башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк батучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251 02 27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Hürmetli konaklar, hürmetli televizor karavsılar, ikinci tur. Kim başlırak diye atala, birinci tur kim sosarak diye atala, kim başlarak. Gayda yola boyunca ondan başlayık. Kahi ülken alabız, dört değildiler. Fen işmeker. Fen işmek, o bular, ey kurulu. İseten kalıktan? Üstün kömülü. Tılsımlı minerallar, Ural taşları hakkında legendalar hem ısınbarlık. Башқұртстанның төслі таштары исемле китаптардың авторы кем икән? Варианттар: Мурат Камалетдинов, Исмәгыйль Тасимов, Миңләхмәт Муталов һәм дә Рим Янгужин. Муталов. Һәм һезнең вариант? Безнең вариант Муталов. Карале, уйлап та тормалар Муталов диләр һәм алкышлайбыз әлбәттә, дөрес Муталов. Тәмкә һезнең афарин. Һәләйбез кайт өлкән алабыз. Мәдәният. Мәдәният һәм әлбиттә өстән кашылай бит. Батырлыгы йырдарға һалынган башкорт командиры. Ул 1938 елда Хәсән Кулянда япондар белән хугышта каһарманлык күрһәтә. Варианттар: Миңлегали Шаймуратов, Мөхәдәйтмәгән Муса Гараев, Гани Галимов, Гази Захитов. Гали Галимов. Орудийный гром гремел в долинах, грохотали танки по лесам, комсомолец лейтенант такой-то вел отряд на озеро Хасан. Һәм вариант? Гали Галимов. Дөрес, Галимов, Гани Галимов, өстән каһезлекке. Гани Галимов, лейтенант Галимовтың батырлыгына хакланып, композитор Новиков лейтенант Галимов дигән йыр иҗат итә. Алкышлайбыз. Хайлайбыз. Спорт мен итеп караңыз. Әдәбият, спорт. Спорт. Өстәнке спорт кемдең хөрмәтенә Силәблә дзюдо һәм көрәш буенча халыкара турнирлар узгарыла. Михаил Ильич, Харис Юсупов, Александр Карелин, Радиф Аксурин, ул билдәле тренер. Харис Юсупов. Салават егете шулай. Агайым 2 туган. Шулаймы? Афарин алкышлап китәк. 2 туганга гайым тели. 1993 елдан башлап Силәбелә Харис Юсупов призына дзюдо буенча халыкара турнирлар узгарыла. Афарин, айлайбыз. Табигать. Һәм әлбиттә өстән кашлай бит. Гәзит исеме менән аталган бердән-бер утрау нисек атала? Комсомольская правда, Яшлек, Башкортстан, Вечерняя Уфа. Латифтар диңгеде утраудары төркеменең берәүһе шул гәзит исемен йөртә. Комсомольская правда. Дөрес, өстән каһезлекке. Айлайбыз. Тарих өстән кәтинем. Харизда Гаяз кызы һәм мин өстән кенә алдым кулыма. Үз социалистик хезмәт герое менән данлыклы авыл. Унда Федор Гарин, Михаил Прохоров, Арсений Спиридонов туган. Варианттар: Кыргы районы Идрис авылы, Баймак районы Бурангол авылы, Ярмәккәй районы Һавакүл авылы һәм Балтас районы Штәнде авылы. Ярмәкәй районы, наверное, Һавакүл авылы. Вариант немен айтабыз? Ярмәкәй районы Һавакүл авылы. Алабызмы? Алдык һәм дөрес җавап. Өстән кәһәдек алкышлайбыз. Афарин. Ярмәкәй районы Һавакүл авылы үз социалистик хезмәт герое белән данлыклы. Әйтеп киттем кемдер икән? Һайлайбыз. Әдәбият. Дингри әдәбият. Зәйнәп Бишеваның һөнәрсе менән өйрәнсә хикәяһендә Олатайның исеме кем? Бул инде ул. Акбулат, Айбулат, Хасбулат, Юлдаш. Уны хакында әсәрдә әйтелә, ул торганым белән ул кумарткы инде ул дип әйтәләр. Хасбулат. Дөрес, Хасбулат өстән кәзек алкышлайбыз. Әйдә, илешеп китәгез әле. Салих авыллары менән Ишембайдар менән данлыклы район безнең
Рахмет. Мин инде нихах Мерьям Маннанова Салих ауылы кызымын булдым. Үдімнің түп ішімділі ұшы Салих ауылы мәктебінде пионер вожатый болып башланым. Пионер вожатыйдың не тиклем ілік уақытта керек екендігін бүтебіз де білебіз. Бүтін балаларды дәртлендіріп, бүтін балаларды ішке үйретіп берушілер пионер вожатыйдар болды. Ысын көңілімді беріп ішләнім. Hem балалар менің еткендерімді таңнанылар. Біз әр уақыттала ұзын тәнәфистер болмағын, колхоз ішіне бару болмағын, ниндейдір линейкалар өткеру болмағын. Бүтәһендә без шул күңелле башкарайнык. Бигрәк тә ул вакытта радио юк, телевизор юк бит инде. Менә китап уку, балаларга китап һөйргә өйрәттем мин. Классымда инде һәр вакытта 25 бала бездәге параллель класслар булды. Күп укучыларым сәнгать юлы белән киттеләр бит инде. Шуның үдемә охшарга тырышып, күптәре укытучы булдылар. Мин улар белән горурланам, мактанам. Күп вакытта бына удакламай бер аднанан хиктен яшем тула. Шуны белеп, укучыларым күмәкләшеп, күстәнәсләр алып, бүләкләр алып мине котларга килгәннәр. Ну, мондай осракта беркем дә түзә алмый инде. Үкереп иларга туры килде. Чөнки мен ул шул тиклем шатлык, шул тиклем рәхәтлек ине. Ошо улыгайган көнемдә укучыларым мине хөрмәт итү, һәркемгә лә шулай дәрәҗәләр дигән тагымтага килдем инде. Колхоз эшендә агитатор дигән һүз элек шулай булды бит инде. Эшләйме ул колхоз, эшләмәйме, уның барырга кирәк, яланга йөрергә кирәк, даяркаларга барырга кирәк, боевой листоклар сыгарырга кирәк. Безнең авылда радио үзел эшләйне. Иртәнге сәгать 6-нан передача үткәргән. Эй моңа даяркалар да һөйнә, механизаторлар да һөйнә. Чөнки бүтән ердә яктыртырлык юк бит. Шунан тотынабыз боевой листок сыгарга. Ошо боевой листок сыгарган вакытта мин укучыларымды ялып итәйнем. Шулай булса мин эшемдән дә канагатмын, үземнең үткән гомеремдән дә канагатмын, үземнең гомеремде юкка үткәрмәгән дигән хәгым тайтайым. Байгазин Басир Галиулла улы Салих авылында туып үскәнмен. Салих авылының мәктәбен укып беткәс, колхозда бераз эшләгәс, армияга алынды. 3 ел хезмәт итеп кайткас, сельхозтехникага эшкә кердем. Анда токар булып эш башладым. Токар булып бер ничә ел эшләгәндән соң мине нормировка буенча Горький калаһына укырга җибәрделәр. Анда укып кайткас, узак еллар шул һөнәр буенча эшләдем сельхозтехникала. Анда бик матур зур коллектив ине безнең. 41 ел стаж менән пенсияга сыгып, әбем белән икәүләп өйдә бал асрап, бакса үстереп, 3 бала үстердек, бер кыз, 2 малай, алар үз тормышлары белән. Матур итеп искә алырлык тормыш сынапта. Илдар Мустафин, Әхмәт улы, был алтын тирмәле ветераны булам инде. Қатыным Зәйтүнә Харасқыды менән, улым Айдар, Илгиз, Гөлназ менән беренче алтын тирмәне башлап ебәрүчеләр. Беренче тапшыруда булды. Иң беренче һәм икенче тапшыруда булды. Алла бер хатагында килербез. Сорга килгәндә стажымды исәпләгән, 36 елга киткән икән бу ел. Әле һаман эшләп йөрим, эшләп башлау 7нче класстан башлангайны. Мине кләткә ардыңга тәбәдә бит инде. Көндөргә каравылсы итеп эшкә алдылар. Минең беренче эш бирүче итәксем теминде, мине Гәрәягай Гафар булды, бик һәйбәт, матур, асык йөрде абзыйны. Үтә төшкәс, бисән савырга, колхозга халам өйдөргә йөрттеләр бит инде. Шунда минең икенче итәксем булды инде, бригадир, минең Сәйид Нигъмәтуллин. Атай-әсәем атайым бит инде, рәссам булды, күренекле Әхмәт Вафа Мустафин мәдәният йортында директор булып эшләне. Әнәем инде тракторист булды, токар булды. Рауза Мустафина ул хугыш вакытында иген буенча беренче урындалы Башкортстанда. Безнең авылда бик зур авыл участок больницасы бар иде, дәвалау йорты. Анда балалар табу бүлексәһе, күз авыруларын дәвалау бүлексәһе эшләнә. Теш врашы булманы. Армиянан кайтып, институтка кереп, укып чыгып, эшләп, бүгенге көндә лә хаклы ялда булһам да эшләп йөрим. Без бүгенге көндә менә Дүртөйле каласына килгән кунаклар белән очрашуга шатбыз. Минең әйткем килә инде, уларга алдагы эшләрендә лә, тормышларында ла уңышлар, тәннәрендә сәламәтлек, йөзләреннән ялмай китмәенчә, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Иншалла. Икенчедән, үземә килгәндә инде, мин
Юрматы руының Ишимбай районы Салих ауылында туғанмын. Ауылдың мектебінде білім алып, 2 елдік мектепті тамамлап, 2 елін Ишимбай икенсе интернат мектебінде ұнысынып өтіп, 2 ел колхозда эшләдем. Унан соң инде армия сафтарына алынып, 73 елда кайтка синде. Талгат Харасович ул инде мине сакыртып алып, комсомол оешма секретарь булып, эшкә килдеп, мине сакырды. 14 елның августында Салтамак физкультура техникумында укырга идеп, уны тамамлап чыккас, үзебезнең авылга физкультура укытучысы һәм хәрби белем бирү буенча эшләп, 20 ел вакытты шунда бирдем. Һәм ошо мәктәптә эшләү дәврендә Башкортстандың алдынгы укытучысы дигән исем алып, 1995 елда Харис Хызырыш мине сакыртып алып, хакимият башлыгы булып эшләп каралы дип, мине эшкә сакырды. Депутат булып китеп, мин ошо эшкә килдем. Һәм 15 ел ошо эштә булып, хаклы ялга сыктым. Әлеге көндә инде тормыш иптәшем белән 3 балабыз бар. Минең әйткем килә инде, шул заманда эшләгән механизаторларыбыз, шоферларыбыз, малчыларыбыз турында. Безнең менә ошо авылдан 6 кешегә хезмәт кызыл байрак ордены бирелгән. 4 кешегә почет билдәһе ордены бирелгән. 2 кешегә хезмәт даны орденының 3-нче дәрәҗәле ордендары бирелгән. Шулай ук Сырдың халык хуҗалыгы уңышлары өчен медалы менән, хезмәт батырлыгы өчен медалы менән, өлгеле хезмәт өчен медалдары белән, Сыр авыл хуҗалыгы социаль ярышы алдынгылары знактары белән билдәләнгән кешеләрбез бик күп. Менә ошо кешеләр белән без әлеге көндә горурланабыз. Яшь вакытларында Басир агай үзенең тормыш иптәше белән Мәрьям Исмәгыйловна үзе сәхнәнең түрендә булдылар. Зур спектакльләр куйдык. Клубта аскан вакытта хадурлауды беренче тапкыр куйдык. Халык шыгырым тулы, утырга урын юк. Барыгылар дәррәү килеп менә шул спектакльләрдә катнаша торганнар. Менә әле яшәгән ветераннарыбызга, пенсия сыккан апайларга, тиңдәшләргә, тормышларында һаулык, сәламәтлек, үзләренең балалары белән, тормыш иптәшләре белән матур дөнья кичереп, һәрбер аткан таңга куанып, матур тәрбия яшәһеннәр. Әлеге көндә ветераннар советы рәисе вазифаһын җитәкләйм. Шу ветераннар белән бергә эшләргә тырышабыз. Төрле йыелыштарда бергә алып барабыз, өмәлләр үткәрәбез. Моны яңарак кына без үзебезнең авылыбызның зияратын туланса матур итеп кәртәләп куйдык. Мәчет төзеп куйдык. Үзебезнең авылдашларның көсе менән бу мәчетте төзүдә үзебезнең авыл егетенең зур көсе алынды. Каримов Айрат Гариф улының зур рәхмәт дип әйткә килә. Моны шулай итеп матур итеп яшәйбез. Зур рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә. Менә күрдегез бит инде дүртелеләр инде бүләк алып килгәннәр. Безнең Әсән егете. Әһәздән инде күстәнәс көтәбез. Безнең күстәнәс үзебезнең авылдашыбыз гына түгел, районыбызның хандугасы Юнус кызы Айһылу Мөхәммәдуллина. Айһылу Мөхәммәдуллинаны тирмәбезнең турына алкыштар белән сакырабыз, рәхмәт. Уянып та өлгермәгән авыл, кояш карай шәфәк ситенән, батыр уртаһында тай тора, кысаклаган уны игендәр, был баҫыуҙар уның тормош юлы. Рәхмәт Айһылу, искиткес булды. Афарин! Зур рәхмәт Айһылу, бик матур булды. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хәзер тәнкә һанайбыз, шулай бит. Йола буенса уң яктан башлап китә, дүртелеләрдән. Бисмилла, берәү.
икәү, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ой, Нәғимді барып 24. Алқышлап кетейік. Молодцы. Сәлихтар, Ишімбайдар. Бір әу, тағы бар екен, әу, үш әу, 19, 20, 21, 22, 23. Молодцы. 24. Әлбетте башқаса болуы мүмкін де түгіліне. Сөңкі дүрттілілер мен Ишімбайдар да әр уақыт достық болды, әм боласақ та, әм де достық еңерге тейжін, әм достық еңді, апарин. Қазір, Мәриям апа хезді құтларға те, өзінің ердәштәрін, өзінің яқташтарын құтларға те, біздің алтын терме біздің проект авторы, ұшының етәксігі, Башқұртстардың атқанған матбуғат һәм кең мәғлүмат саралары хезмәткәре Хабира Хамидуллинаны алқыштар менен терме біздің түріне қаршы алабыз. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Беҙҙең алтын тирмәлә бөгөн шул тиклем абруйлы, шул тиклем беҙ көтөп алған хөрмәтле ҡунаҡтар. Беҙҙең саҡырыуҙы ҡабул итеп беҙгә килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Был фиҙаҡәр, матур, батыр хеҙмәтегеҙ бер ваҡытта ла онотолмаясаҡ. Уны аҡыллы йәштәр аны күрәсәк, кеше күрәсәк, һеҙҙең менән һоҡланасаҡ. Бына беҙ әлеге ваҡытта һеҙҙең шул тиклем матур кешеләрҙе беҙҙең телевизор ҡараусылар күрһен, улар менән һоҡланһын тип саҡырҙык. Һеҙгә ҡоростай сәләмәтлек теләйем, оҙон ғүмер, матур ҡартлыҡ. Ошайтып һәр ваҡытта актив булып ҡалағыҙ, һәр ваҡыттағыса йәмәғәт эштәрендә ошайтып беренселәрҙән булып йөрөгөҙ. Һәм бына был ул команда, ул минең ауылдаштарым, Ишембай районының Салих ауылы кешеләре. Шул тиклем матур, аҡыллы, иманлы кешеләр алар. Уларҙың араһында минең тәүге уҡытыусым, мине яҙырға, уҡырға өйрәткән Мәрйәм Исмәғил ҡыҙы Маннанова ултыра. Ошо көндәрҙә ул үҙенең матур юбилейын 2 йәшен тутырҙы. Мәрйәм апа, һеҙгә сәләмәтлек, оҙон ғүмер, бәхет, шатлык теләйем. Һеҙ бик матур, аҡыллы, белемле, ысын совет уҡытыусыһы булдығыҙ. Һеҙгә бәхеттәр, шатлыҡтар юлдаш булһын. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Әйҙәң алҡышлайыҡ. Ай, афарин. Оҙон ғүмер бирһен, ошо эшендә матур итеп эшләп, кешеләрҙе дәртләндереп һәр ваҡыт йәшәргә насип булһын. Тиң белән тиң ҡартай, балаларының изгелеген күр. Мына минән терәк шул Хәбирәгә. Хөрмәтле ҡунаҡтар, беҙҙең дә бит һеҙгә бүләктәребеҙ бар. Беҙҙең даими бағыусыларыбыҙ Серафимовский ҡаҙ фабрикаһынан бына күрәһегеҙ күпереп торған йомшаҡ мендәрҙәр. Башҡорт энциклопедия ғилми нәшриәт комплексынан китаптар, адресы Өфө ҡалаһы, Революция урамы, 55-нсе һанлы йорт. Уның магазиндарында Башҡорт энциклопедияһын, Салауат Юлаев, Военная история Башкир, Народы Башҡортостана энциклопедияларын, һүҙлектәр һатыла. Шулай уҡ Киске Өфө гәзите, яратҡан гәзитебеҙҙе алдырайыҡ, уҡыйыҡ. Һәм әлбиттә Зәйнәб Биишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәте. Бөгөнгө көндә республикабыҙҙа иң ҙур алдынғы ойошмаларҙың береһе. Китаптарҙың электрон йәки ҡағыҙ версияларын нәшриәттең www.kitaphdыqufa.ru исемле рәсми сайтына инеп заказ ҡалдырырға мөмкин. Бәйләнеш телефоны 246-09-55. Ләйсән һәм Нәркәз Ғөбәйҙуллиндар рәхмәт фирмаһы бауырһаҡтар бешер буйынса беҙгә әлбиттә сәйгә эсергә бауырһаҡтар тәмле. Һәм әлбиттә беҙҙең тағыла бер бағыусыбыҙ Башҡортостан умартасылыҡ һәм апитерапия ғилми тикшеренеү үҙәгенә мына һеҙгә мына ошондай матур бүләктәр Әмир Ишемғоловтың үҙенән. Һәм әлбиттә, беҙ ошондай матур тапшырыуҙы һеҙгә ҙур рәхмәт әйтеп, һеҙҙең яҡташығыҙ, беҙҙең билдәле йырсы, бик матур тауышлы беҙҙең моңло йырсыбыҙ, Әсән егете Радик Динәхмәтовтың йыры менән тамамлағыҙ килә. Рәхим итегеҙ Радик беҙҙең тирмә.